Файза кооперативы 100 тонна сүт эшкәртү егәрлеге булган сыр җитештерү заводын эшләтеп җибәрде. Бу үзебездә җыелган сөтне тулысынча эшкәртергә мөмкинлек бирә һәм сөт эшкәртү заводларының сезонлы бәя үзгәртүләреннән бәйлелекне бетерә. Объектны ачу тантанасында Татарстан Республикасы буенча медицина социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов та катнашты. Заводны сафка бастыру өчен 140 миллион сумнан артык инвестиция сарыф ителгән. Шуның 70 миллион сумы дәүләт ярдәме. Биредә бүген 30 яңа эш урыннары да булдырылган. Бүгенге көндә без монда май җитештерәбез, сыр и тагын калета дигән. Сыр инде тоже калета инде дальше сырье кебегә бер була инде. Аны дальше теге мягкие плавленые сырлар ясаганда шуны использовать итәләр. Бу көнне шулай ук Алмаз Шәңгәрәев җитәкләгән Заря кулланучылар кооперативын ачу тантанасы да булды. Киләсе елдан Россиядә чыгарылучы гриппка каршы вакцинаның 75% Заря кооперативында җитештерелгән эмбрионнар кулланып ясалачак. Безнең Заря кооперативы Шәңгәрәев Алмаз Дамир өчен җитәкләгән. Ул инде безнең эмбрионнар гриппка каршы вакцина ясау өчен эмбрионнар өчен маточный поголовье содержать итәгән 2 яңа корпус һәм инкубатор төзеде. Шулай ук грант акчасы 58 миллион алдылар. Бүгенге көндә безнең моңа хәтлек безнең эмбрионнардан Россиянең 50% вакцинасы ясалса, шушы объектларны тулышлап киткәчтен безнең Мөслим районында чыккан эмбрионнар Россиянең 75% безнең эмбрионнар каплаячак потребностен. Ел дәвамында 300 миллион сум күләмендә инвестициялар кертелеп, яңа корпуслар һәм инкубатор сафка бастырылды. Проектны гамәлгә ашыру өчен Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 58 миллион сум күләмендә дәүләт ярдәме бирелгән. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.